Барс Медиа тәкъдим итә. Пока, если что, звони. Да, дорогая, именно так. Берешь молоток в правую руку, гвоздь в левую. Да, ты все правильно поняла. Думаешь, что это отложить телефон? Ну ты мне точно перезвонишь? Нет, дорогой, приезжать не надо. Я его уже забила. Сантел. Нестандартное решение стандарта GSM. Раз, два, Три, четыре. три, четыре. Раз, два. Кто шагает дружно в ряд? Аллатекс и наш отряд. Отличными. Удобными. На родине нас зовут. Для дома. И для офиса. Всегда мы тут как тут. Наш девиз. Дешевле только даром. Урал Рашитов җырлары компакт-диск һәм аудиокассетада дөнья күрде. Танылган композиторның иң популяр җырларын йолдызлар башкара. Барс Медиа сезне яңа ел белән котлап, иң популяр 40 җырдан торган җыентык тәкъдим итә. Яңадан яңа яхшыдан яхшы түгел. Яңаның яңасы, яхшының яхшысы. Беренче чыгарылыш. 2 аудиокассета, 2 компакт-диск һәм видеокассетада. Барс Рекордс фирма кибетләреннән сорагыз. Барс Медиа тәкъдим итә. Зәйнәп Фәркәдинова һәм Зөфәр Билаловның барлы җырлар дип исемләнгән яңа альбомы. Барс Рекордс фирма кибетләреннән сорагыз. Айдар Галимовның иң яхшы җырлары 10 ел бергә җыентыгында. 2 аудиокассета һәм компакт-дискта. Барс Рекордс фирма кибетләренә мөрәҗәгать итегез. 100 авырудан иң шәп дава, мунча ташы хастахана. Файдасы күп белегез, егылганчы көлегез.
Hayırlı kич, hürmetli tamaşaçılar, туганнар. Исәнмесез, җырга, моңга гашыйк булган кардәшләребез. Халкыбызда бик матур бер әйтем бар. Бер йөрәктә туган җыр мең йөрәкне кузгата. Ил яшәве җыр белән дип тә әйтәр безнең халык. Әйе, шулай. Моны исбатлап торуның кирәге дә юк минемчә, Эльса. Заманалар үзгәрә, формациялар алышына, дәүләтләр таркала, яңалары барлыкка килә. Җыр исә яшәешнең иң кояшлы чагында да, иң булгавыр чорында да инсаниятка тугры хезмәт итә, юата, уйландыра, рухландыра, өметләндерә. Бер йөрәктә туган җыр мең йөрәкне кузгата дип бик дөрес әйттең, Инсаф. Чөнки дөньяда җырга, моңга битараф булган кеше юктыр ул. Җыр ул нечкә күңелле кешене генә түгел, иң җаһил бәндәне дә сагышландыра, моңландыра торган сәләткә иядер. Без күбрәк сөйләшәбез түгелме, Инсаф? Белмим, Эльза, бик матур сөйлисең бит. Сине тыңлап тору миңа бик рәхәт. Хәер, бераз әңгәмә кырып алсак, бер дә кумачауламас. Бу безнең җыр сәнгатебезне яратуыбыз билгесе буларак кабул ителсен иде. Димәк, концертны башлыйбыз, ләкин аны ничек тә матуррак, тантаналырак башлыйбыз иде. Тырышырга кирәк булыр. Казан сөйли. Казан вакыты сәгать 6 тулып 13 минут китте. Концертыбызны Инсаф, тукта, ашыкма. Бүгенге концерт гадәти булмаган икән, ассызыклап әйтү мәслихәттер. Минемчә, аны тәкърарлап торуда мохтаҗлык юк. Эльза, бу концерт 20-нче гасыр азагының йомгаклау концертларының берсе икәне инде тамашачыларыбызга мәгълүм. 7-нче гыйнвар көнне лауреатлар исемлеге билгеле булачак. Һәм аларга анда 2000-нче ел өчен алтын барс исемле бүләк тапшырыласы да хәбәр ителгән иде. 4 концерттан торган татар җыры 2000 бәйгесен Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе һәм Барыс медиа компаниясе оештыруында беләләр. Тагы шунысын гына әйтәсе килә. Кайсы җырлар җиңүче булачак? Кайсы җыр һәм кайсы җырчы лауреат икәнлеге, хөрмәтле җыр сөючеләр, сезнең фикерегез буенча, ягъни халык бәйләмәсе белән билгеләнәчәк. Татар җыры 2000 фестиваленең генераль спонсоры Santel GSM кәрәзле телефоннар шелтәре. Иң кирәкле мәгълүматларны Эльза җиткердек буга инде. Әйе. Татар эстрадасы 3нче меңьеллыкка зур уңышлар белән аяк баса. Кешенең җырсыз яши алмаганы бүгенге шыгрым тулы зал тагы бер кат исбатлап тора. Димәк, татар җыры 2000 эстафетасын башлыйбыз. Башлыйбыз. Кем башлап җибәрә?
Менә монысын инде әйтергә ашыкмыйк, Эльза. Хәтереңдәме икән? Кайсы каенда, кайсы син? Айыра алмый тик торам. Ялгыш каенны кычканмын. Мин аны син дип торам дип җырлады ул бер кавым. Хәтереңдәме? Әйе, хәтердә. Салмыш кеше генә ялгыш кыз урынына агач кәүсәсен кочакларга мөмкин диючеләр белән бик килешеп бетәсе килми әлбәттә. Ләкин агачка охшаган кызларны да очратканым юк. Дөрес, кызлар кебек матур, зифа буйлы агачлар очрый-очравын. Ничек кенә булмасын, мәхәббәте көчле булганга күзләре томалагандыр. Үзенә бик күп татар кызларын караткан бу егет үзе дә шашкан мәхәббәткә иядер. Сәхнәдә Рәсим Низамов. Seni ey sılı kız şire yolunun şatında Yol şidindeki almağa şov şeşekte şağında Barak baldım indesine yazdım irdillerden Yıldızlarga bağam hazır haber kütem jillerden Barak baldım indesine yazdım irdillerden Yıldızlarga bağam hazır haber kütem jillerden Terrezdene şirtir yıldız şiller şakır papağına Dünü yıkılamay karşılarsın al sultanına rattanın Barak baldım indesine yazdım irdillerden Yıldızlarga bağam hazır haber kütem jillerden Barak baldım indesine yazdım irdillerden Yıldızlarga bağam hazır haber kütem jillerden Sen bir günde belki terezenden barağaç Şeşkelerin kıyar indetir yalnız almağaç Barak baldım indesine yazdım irdillerden Yıldızlarda bağam hazır haber kütem jillerden Barak baldım indesine yazdım irdillerden Yıldızlarda bağam hazır haber kütem jillerden Barak baldım indesine yazdım irdillerden Yıldızlarga bağam hazır haber kütem jillerden Barak baldım indesine yazdım irdillerden Yıldızlarga bağam hazır haber kütem jillerden Barak baldım indesine yazdım irdillerden Yıldızlarga bağam hazır haber kütem jillerden Barak baldım indesine yazdım irdillerden Yıldızlarga bağam hazır haber kütem jillerden Yıldızlarga bağam hazır haber kütem jillerden Haber kütem jillerden Haber kütem jillerden Исәнмесез. Инде менә шушы матур бәйрәмне, матур шушындай татар җыры 2000 бәйгесен
фестивалін башлап жіберу бақыты міне бүгін бізге тәтіді. Әлбетте, бұл біздің үшін бек ұлы бақытларының бірсі деп санаймын. Һәм енді Шираттағы сізге таныш жырларымыздың тағын бірсін башқарып кетеміз. Йоқташым Фәрит Қадиповның Роберт Абаймен өлең сөздеріне жазылған жырымыз «Хат yazarмын» деген едің. Yazarmın diyen idin, durmadın bitti süzüngde. Kütülerim yok dağına, hatını da yok üzengde. Hatlarınla kütmiminde, ni faydasını kütkenden. Kütmü kütsem de, hatların bilmesin de ütkenden. Hatlarınla kütmiminde, ni faydasını kütkenden. Hatların bilmesindi ütkenden. Hat yazarmın diyen idin, yazmadın bitti yazmadın. Küte küte hatlarını uzadı nişe yazılarım. Hatlarını kütmiminde ni faydasını kütkenden. Kütmü kütsem de hatların bilmesinde ütkenden. Hatlarınla kütmiminde ni faydasını kütkenden. Kütmü kütsem de hatların bilmesinde ütkenden. Yazarmın diyen idin, kilmedi bitti bir hatta. Selamını hatta jiller gidirmedi bir hatta. Hatlarınla kütmiminde ni faydasını kütkenden. Kütmü kütsem de hatların bilmesinde ütkenden. Hatlarınla kütmiminde ni faydasını kütkenden. Hatların bilmesindi ütkenden. Kütmü kütsem de hatların bilmesindi ütkenden. Бик зур рахмат, хөрмәтле дуслар. Инде менә яңа елга, яңа гасырга яңа җыр дип бүген сезгә үзебезнең яңа бер җырыбызны алып килдек. Фәрит Хатиповның Фәнис абый ярылган сүзләренә язылган җырыбыз «Бармагымда йөзегең». Salgalarsın küs dibin, düzem indet düzemin. Üzülse de üzegin, sağışlarımız sargaytmasın yüzügünün bizegin. Düzem indet düzemin, üzülse de üzegin, sağışlarımız sargaytmasın yüzügünün bizegin. Barmağımda yüzügün, yüz sağdımda yüz gidin. Sağışlarımını basarga şiitlerinde dersizin. Düzem indet düzemin, üzülse de üzegin. Sağışlarımı sargaytmasın yüzügünün bizegin. Düzem indet düzemin,
сарғайтымасын yüzігіңнің бизәгі. Көкке түгел түсідің, сағынғанда yüzігіме солғаларсың түспейдің. Түзем инде түземін, үзілсе де өзегім, соғышыларымыз сарғайтымасын yüzігіңнің бизәгін. Түзем инде түземін, үзілсе де өзегім, соғышыларымыз сарғайтымасын yüzігіңнің бизәгін. Sarğaytmasın yüzігіңнің бизәгін. Түзем инде түземін, үзілсе де өзегім, соғышыларымыз сарғайтмасын yüzігіңнің бизәгін. Соғышыларымыз сарғайтмасын yüzігіңнің бизәгін. Yüzігіңнің бизәгін, yüzігіңнің бизәгін. Бармақшылары тисе де, өткелім дейсің өлем, оның сайын мені бірақ, құшақлап сені үбе. Үбіп келеме, юққа өпкелемелі, үбіп келеме, юққа өпкелемелі, үбіп келеме, юққа өпкелемелі, үбіп келеме, юққа өпкелемелі. Sen üpkelindi, yumasın tüzelerine, yeyde tağıl bergine, eçir şu süzelerine. Üpkeleme, yuppa üpkelemeli, üpkeleme, yuppa üpkelemeli, üpkeleme, yuppa üpkelemeli, üpkeleme, yuppa üpkelemeli. Kuanam min dileş, şu kelebeği bilen yaşatasın silmine. Keleme yuppa kelemeli, keleme yuppa kelemeli, keleme yuppa kelemeli, keleme yuppa kelemeli, keleme yuppa kelemeli. Yuqqa üpkelemeli, üpkeleme, yuqqa üpkelemeli, üpkeleme, yuqqa üpkelemeli. Құрметті достар, енді сізге тоныш болған жырларымыз арасынан тоғында бірсін башқарып кетербіз. Мүдәрис Ғазиденовның халисе мүдәрисі сөздеріне жазылған жырыбыз «Сағындым сүйгенімні».
üzgelemegiz ernigen yüregimle ömürlerimde jel tügel sağındım suygenimle Bilemmiken vanan eşin yanğanı digenemle Durmuşumның kızığı yok sağındım sügenimle Hey iskelep üzgelemegiz ernigen yüregimle Ömürlerimde jel tügel sağındım sügenimle İskelep üzgelemegiz ernigen yüregimle Ömürlerimde jel tügel sağındım sügenimle Bilemmiken yollarına her gün sayın kilgenemine dergalerim olmadı sağındım sügenimle Hey iskelep üzgelemegiz ernigen yüregimle Ömürlerimde jel tügel sağındım sügenimle Hey iskelep üzgelemegiz ernigen yüregimle Ömürlerimde jel tügel sağındım sügenimle Ömürlerimde jel tügel sağındım sügenimle Sağındım sügenimle Расим Низамов. Ömürlerimde jel tügel sağındım sügenimle Кіші жырын жырлап, өз жырыңны ұнытмады халық Эльза. Бик матур җыр бит инсаф. Матур жырлар күбалар, гомумән дөньяда сокландырырлык, таң калырлык әйберләр бик күп. Кемдер әйтәймеш, дөньяда мөгъҗизалар юк ди. Яшәеш ул үзе бер зур бөек мөгъҗиза. Ә инде тормыш көнкүрешебез гел төрле мөгъҗизалардан чигелгән. Яршаллы каласында яшәп иҗат итүче бу гүзәл затны җыр сөючеләребез берничә ел элек кенә ишетте һәм күрүгә иреште. Моңарчы рәссам буларак иҗат иткән әлеге ханым үзенең җырчы икәнлеген үзе тыймлап йөргәндер мөгаен. Ниһаять аның җырчы икәнен халкыбыз мәгълүм кылды һәм тиз арада аны яратырга да өлгерде. Кызык. Рәссамнар җырлый башлап, ә инде артистлар кирсенчә рәсем ясый башласа, буталып бетмәбез микән? Әйдә ярар, Эльза. Дөньясы булай да аның буталып беткән инде аның. Әле генә үзең мөгъҗизалар турында сөйләп тордың лабаса. Чыннан да, һәр кемнең һәм һәр нәрсәнең үз вакыты, үз юлы, үз җыры. Сәхнәдә Резида Шәрәфиева. Синең күзләргә карый, зәңгәр күлдә бик тирән, сихри моң
Bağışta barın tuğram Bir tutturup aradın Irgeledin azladın Üz nurların alıp kildimin asıl nazların Bir tutturup aradın Irgeledin azladın Üz nurların alıp kildimin asıl nazların Durmada siyuun hak istemene saklım көңіл durmada bir tutturup aradın irkelerin azladın göz nurların alıp keldi min asıl nazların bir tutturup aradın irkelerin azladın göz nurların alıp keldi min asıl nazların Yüreğim sağışlana Durmuşum ayağı bu irgem Gümürüm ağışında Bir tutup aradım İrgelerin azladım Göz nurların alıp Kildimin asıl nazların Bir tutup aradım İrgelerin azladım Göz nurların alıp Kildimin asıl nazların Irgelerin azladın Göz nurların alıp Kildimin asıl nazların Bir tutturup aradın Irgelerin azladın Göz nurların alıp Kildimin asıl nazların Bir tutturup aradın Irgelerin azladın Göz nurların alıp Kildimin asıl nazların Bir tutturup aradın İrkelerin azladın Göz nurların alıp Kildimin asıl nazların Şimdi sizge Reis Xananov'ның bir яңа жырын тәкъдим итәсем килә. Син бар дип атала бу җыр. Gitken kuşlar eyle gitsinler Ötken ömrü geri kaytmaz deyip Başışından eyle ötsenler Senin bilen biz yürgen yolga O şarkışlar yola dinmene Senden başka ömrüm yemsiz minem Senden başka minmene Küzlerinin bir yazları da bular Gittilerinin bulak kaytıvar Yanlarımda sen kalasın elle Senin bilen dünya maturu Senin bilen biz yürgen yolga O şarkışlar yola dinmene Senden başka ömrüm yemsiz minem Senden başka minmene
Өткен ғұмыр кері қоймаса да кеткен құшылар қабат қайтыру бұл дүнияның күзлері де матур сен болғанға ғана матуру сенің білән біз үрген юлға ой шарқышылар юлы теңмәні сенен башқа ғұмырым емсіз менен сенен башқа мену Енді сізге таныш болған жырларының бірсін тақдим етем. Зөфәр Харитиновның Наримал Камал сөзлеріне yazған жыры «Yok üzme ümitin». Atlarda yulama, kütem min tiksinen kileven. Көңілде яқты хис, kütem min irtekiş, sağındım yılmaya büküven. Yuğuz mahtammetin, min senin bakıtın, soğudum mahallega kıltuğun. Көңілім түрінде, хиялым туğunda, en yaktı yıldızım sen bugün. Muhabbet yok deysen, süyül deysen tek hayalda. Yanı var, kiyu var, nasıl süyü var, bulganda bizlerle dünyada. Yuğuz Muhammed'im, min senin bakıtın, sana dima elliga sıltıgın. Көңілім түрінде, хиялым туğunda, en yaktı yıldızım sen bugün. Бақшада үрмәгін, қояшқа үрләгін, жылысын яқтысын тыйғанға. Гүлләргә үрелер, назларға күренер, яшәрмін бары сен болғанда. Юғыз Мұхаммедім, мен сенің бақытың, соңдың мәхәллеге соң түгел. Көңілім түрінде, қиялым туғында, ең яқты йылдызым сен. Резида Шарафиева.
Мин әле шуны уйлап куйдым. Элегрәк Сибир якларына хөкем ителгән җинаятьчеләрне, репрессияләнгәннәрне озатканнар. Хәзер Аллага шөкер, анда кеше үз теләге белән бара. Менә Питрәч якларыннан чыккан җырчы да шул якларда еш йөридер. Моңа аны беркем дә мәҗбүр итми, ул үзе гаепле. Җырлар иҗат итү генә җитмәгән, төмән якларына киткән ул мәхәббәт эзләп. Бәлки ул туган җирдән ерактарак җырлап, матуррак булып яңгырар дип уйлыйдыр. Бәлки Ерактан җырланган җыр матур ишетелә бит халык. Җырлар иҗат итүенә җитмәгән, шул җырларны ул үзе башкара да әле. Монысында мәҗбүри түгел, үз теләге, үз ихтияры белән эшлидер бит. Әлбәттә. Хисләре ташый димәк, эчкә сыймаган җырга чыга. Сәхнәдә Зөфәр Хәйретдинов. Сихрлек карашың белән йөрәгемә ут салдың, серлек карап бер елмаеп йөрәктә урын алдың, серлек карап бер елмаеп йөрәктә урын алдың. Бишәр кызы шая телле үзе шуны сөйгәмәле, егетләр сак булыгыз, исән калу икелле. Бишәр кызы шая телле үзе шуны сөйгәмәле, егетләр сак булыгыз, исән калу икелле. Күз караша туры кары йөрәкләрне үтәлей, сөю уты кабындырып бәгырьләрне телгәлей, сөю уты кабындырып бәгырьләрне телгәлей. Бишәр кызы шая телле үзе шуны сөйгәмәле, егетләр сак булыгыз, исән калу икелле. Бишәр кызы шая телле үзе шуны сөйгәмәле, егетләр сак булыгыз, исән калу икелле. Нечкә билле очкын күзле иреннең иң татлысы, кызларының да иң уңганы, татларының иң затлысы, кызларының да иң уңганы, татларының иң затлысы. Бишәр кызы шая телле үзе шуны сөйгәмәле, егетләр сак булыгыз, исән калу икелле. Сөймәсә якын килмәс, яндырыр көлгә калдырыр, башкага сине бирмәс, яндырыр көлгә калдырыр, башкага сине бирмәс. Бишәр кызны шая телле үзе шуны сөйгәмәле, егетләр сак булыгыз, исән калу икелле. Бишәр кызны шая телле үзе шуны сөйгәмәле, егетләр сак булыгыз, исән калу икелле. Егетләр сак булыгыз, исән калу икелле, исән калу икелле, исән калу икелле. Рәхмәт, кызлар, исәнмесез? Яңа еллар белән үзегезне һәм инде зинһар өчен үпкәләмәгез, яңа елда бу иске җырлады дип. Бу дусларның ишесен бит инде бу җырны менә халык шаткан һәм шуңа күрә бездән яңадан бүген кабатлап җырлады.
Һәм инде, әлбәттә, әле бүген яңа җырларда яңгырар. Менә әле генә Резеда бик күп итеп моңаеп кіріп кетті. Лирик җырлар җырлады. Мин дә лирик җыр җырламын дигәнем, әмма бетәм миннән соң халык бөтенләй җырларды инде тизрәк җырлар җырлармын. Хәзер яңгырашак җыр шулай менә бер тизрәк җырның берсе. Бу җыр турында бер ике сүз әйтмичә булмый. Аны язганда киченә генә бер тарихы булган иде. Бик аның миңа ошады шигыре. Беренчедән шигырь нәрсә турында дисәгез, мәхәббәт турында инде. Әгәр дә бер егет бер кызны күреп гашыйк булса, или кыз егетне күреп гашыйк булса, бер азизде юк. Ну, мужик кешегә тоже жарый, мужикларда йөрәк тоже бар. Бер хатынны күреп гашыйк булды ди. Һәм гашыйк булып бер 10 көн йөргәч, ул аны күрмәсә, 10 көн йөрибме? Ул аның бит йөзен түгел үзен оныта. Карап гел искә төшереп тору өчен нәрсә кирәк? Дөрес, карточкасы кирәк. Менә шушы карточка турында җырлыйбыз. Татарча карточка дип җырлап булмый. Ул урыс сүзе бит инде. Фотография дип тоже җырлап булмый. Тоже безнең сүз түгел. Татарча була ул сүрәт. Менә нәкъ сүрәтең миңа җибәр. Лилия Халимова шигыренә. Исемеңне йолдыз төзеп язар идем күпләргә, күрмәгәннәрдә йөрелдең син минем күңелемә. Бик яратып багар идем, юк бит сиңа диңгәлем. Карар идем сагынганда сүрәтеңдә юк синең. Бик яратып багар идем, юк бит сиңа диңгәлем. Карар идем сагынганда сүрәтеңдә юк синең. Булып исәр идем чәчләреңне таратып, үлән булып үсәр идем йөргән юлыңа ятып. Үскәйләрең минем өчен нур таратыр, нур сибәр. Бик яратып карар идем сүрәтең миңа җибәр. Үскәйләрең минем өчен нур таратыр, нур сибәр. Бик яратып карар идем сүрәтең миңа җибәр. Җырлар язармын дип кулыма алдым каләм. Исән генә бул бәгырем, җыр аша юллыйм сәлам. Синең хактагы җырларым моң таратыр, моң сибәр. Бик яратып карар идем сүрәтең миңа җибәр. Синең хактагы җырларым моң таратыр, нур сибәр. Бик яратып карар идем сүрәтең миңа җибәр. Сүрәтең миңа җибәр. Үскәйләрең минем өчен нур таратыр, нур сибәр. Бик яратып карар идем сүрәтең миңа җибәр. Бик яратып карар идем сүрәтең миңа җибәр. Сүрәтең миңа җибәр. Сүрәтең миңа җибәр. Менә сүрәте түгел үзе килде. Әллә кем дип уйламагыз, бу минем брат. Бу җырны инде күбегез беләсез, һәм инде яратып аны радиолардан, телевидениедан сорап җырлатасыз. Салам, бүген менә үзем җырлыйм әле, рөхсәт сорадым. Камәрия Валиева шигыренә язган җырым Салкын чәй.
şeyinin döktemi yok içmedim sinsiz yirken Ömrüm şulay uzar mı gel seni gidektim Yalnızım ister yanında sığıngan şeyler şem Ömrüm şulay uzar mı gel seni gidektim Yalnızım ister yanında sığıngan şeyler şem Bayınar şey salıp uyanda Udıram seni kütüp Şeyin sıvına bitinde Koya yuğaldım gidip Ömrüm şulay uzar mı gel seni gidektim Yalnızım ister yanında Sığıngan şeyler şem Ömrüm şulay uzar mı gel seni gidektim Yalnızım ister yanında Sığıngan şeyler şem Üstünümde barsı da var Nige şeyinin demi yok Yalğız bulğanğa birinde Öyümnün de yemi yok Ömrüm şulay uzar mı gel seni gidektim Yalnızım ister yanında Sığıngan şeyler şem Ömrüm şulay uzar mı gel seni gidektim Yalnızım ister yanında Sığıngan şeyler şem Yalnızım ister yanında Sığıngan şeyler şem Sığıngan şeyler şem Gel seni gidektim Mana birinchi boshqaruvchidan Turashov. Rahmat salovat. Yerni kishaytding. Do'stlar, bek zo'r rahmat. Yangidan men butunlay jaqni kishi tugul. Kim yer sirab kelib birsini de keri borib jibergan yo'q. Ko'rib turdingiz. Rizada jirlarda bek motor etib. Hali bundan oldin kunlar salovat tajirlar Oydar, Halimovlar jirlar, mana Oydar jirlagancha yangidan bir anga bergan jirni o'zim jirlab qo'ymadim. Men shunga ko'ra eng oldin so'radim. Menim aytam dursi qo'yasiz. Ola jirlab bitirgancha boshdan aytam o'zim jirlab ketaman hali jirlarni. Chunki mana jirlarning orasindagi butun kishiga berib bitirasizda o'zingga jirlarga ajr qolmay. Bu jirimni shulay ishkanigiz bor. Menim rayondoshim Ushavol qizi yozgan shi'rin Gulnira Abdullah shi'rini yozmish jili.
nutlары gitmezke deyip girek ilegez Şul mizgilden мәңгелеккә калып тик бәхетле мине итегез Ярдәмеңнән мине ташламасын диеп ышанам Яңа көннең һәрбер иртәсендә җанда өмет таеп уянам Әй гомернең алтын минутлары китмәскә дип кирәк илегез Шул мизгелдән мәңгелеккә калып тик бәхетле мине итегез Әй гомернең алтын минутлары китмәскә дип кирәк илегез Шул мизгелдән мәңгелеккә калып тик бәхетле мине итегез Шул мизгелдән мәңгелеккә калып тик бәхетле мине итегез Тик бәхетле мине итегез Тик бәхетле безне итегез Soldier, soldier, don't look down. I'm here for you in every town. Mama told Mary not to go downtown. Too many lovely boys hanging around. Mary didn't listen, she went anyway. Then she met a boy who took her away. Soldier, soldier, don't look down. I'm here for you in every town. Soldier, soldier, don't look down. Soldier, soldier, don't look down. There's no six-pack on the ground. There's no six-pack on the ground. Soldier, soldier, don't look up. Soldier, soldier, don't look up. There's no whore gonna pick you up. There's no whore gonna pick you up. Mama is worried if it gets real loud. Soldiers are a dirty crowd. Don't be mad, I love him so. It's my life and I have to go. Soldier, soldier, don't look down. I'm here for you in every town. Soldier, soldier, don't look down. Soldier, soldier, don't look down. There's no six-pack on the ground. There's no six-pack on the ground. Soldier, soldier, don't look up. Soldier, soldier, don't look up. There's no whore gonna pick you up. There's no whore gonna pick you up. Three months later, all was well. In my dreams, I hear the wedding bells. Ding dong ding. 6 months later, all was done. We had a little son. We are having fun. Mama, don't think twice. So just kept it nice. Soldier, soldier, don't look down. Soldier, soldier, don't look down. There's no six-pack on the ground. There's no six-pack on the ground. Soldier, soldier, don't look up. Soldier, soldier, don't look up. There's no whore gonna pick you up. There's no whore gonna pick you up. Soldier, soldier, don't look down. Soldier, soldier, don't look down. There's no six-pack on the ground. There's no six-pack on the ground. Soldier, soldier, don't look up. Soldier, soldier, don't look up. There's no whore gonna pick you up. There's no whore gonna pick you up. Хәзер, кадерле дуслар, игътибар, сюрприз. Тиз генә лотерея уйнатып алабыз.
Токта Эльзандан иде табыш кемнәр? Кемнәр бу? Ой, бу кыш бабай белән кар кызы бит. Сәлам Әйдәгез аларны каршы алыйк. Рәхим итегез. İşanmısız insaf olun. İşanmısız kadirli tamaşaçılar. Sizin barınızda Яңа yılga, яңа гасырга, яңа мең еллык аyak басугыз белән шын күңелдән котлыйбыз. Эшләгән эшегездән ям табып яшәгез. Илебез тыныч, имин булсын. Күгебез һәр вакыт аяз торсын. Кызым, лотерея уйнатуны безгә тапшырганнар. Кыш бабай белән кар кызының бөтен яшәве бүләкләрдән торганга күрәдер инде ул. Ни эшлисең бит инде бабакай, язмыштан узмыш юк. Алайса кызым, Аллага тапшырып башлады. Барлык менә бүген лотереяда аткан ханымнарны әлеге бүләкләр белән тәбрик итәбез. Яңа еллар, яңа гасырлар аларга менә шулай гел елмаеп торсын иде, бәхет, шатлыклар китерсен иде. Концертыбызны дәвам итәбез. Эстрадабыз сәхнәсенә ак костюм киеп чыгучылар күп булды. Һәм хәзер дә бар. Әмма ләкин беренче татар җыры конкурсында беренче урын алган берәү генәдер. 20нче гасырда иләнәм дип тә бу изге эшне 21нче гасырга калдыручылар да байтактыр. Үзенең бердән берен табыр әле кем әйтмешли, җан биргәнгә җүн биргән. 21нче гасыр кыска вакыт түгел, үзенекен табар, иләнер иншалла. Ышанып калабыз. Сәхнәдә Асаф Вәлиев. Каршы алыйк. Берсен каратам, бурап карлар ява, кышның соңгы бураны. Сине миңа кәләшлеккә чигән күзе юрады. Бурап карлар ява, кышның соңгы бураны. Сине миңа кәләшлеккә чигән күзе юрады. Күлмәген әзір тұрсын, уран тынар мәлі юк. Күңелімдә дәрья таша, язны көтәр әлем юк. Бурап арлар ява, кышның соңгы бураны. Сине миңа кәләшлеккә чигән үзе юрады. Шын итә,
Qışның соңғы бураны сені миңа кәләшлеккә шеген үзі юрады. Бурап, бурап парлар ява, қышның соңғы бураны сені миңа кәләшлеккә шеген үзі юрады. Qışның соңғы бураны сені миңа кәләшлеккә шеген үзі юрады. Бурап, бурап қарлар ява, қышның соңғы бураны сені миңа кәләшлеккә шеген үзі юрады. Сені миңа кәләшлеккә шеген үзі юрады. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар. Исәнмесез? Чын күңелдән барыгызны да шушы яңа гасыр белән тәбрик итәм. 2001 ел белән тәбрик итәм. Сезгә сәламәтлек телим, бәхетле булыгыз. Менә хәзер яңгырап узган җыр Чулпан Зиннатуллинаның Шәриф Беккул шигыренә язган җыры булды. Туй күлмәге әзер торсын дигән җыр иде. Хәзер без мәхәббәт турында җырлыйбыз. Мәхәббәт турында. Шулай ук Чулпан Зиннатуллина музыкасы Рәшит Гәрәй шигыренә. Бу җырны мин яшь җырчыбыз, матур җырчыбыз, Татарстан татар җыры конкурсы лауреаты Лилия Муллагалиева белән бергә башкарам. Сары чәчәк дигән җыр. Буйлары гаеплеме, сары чәчәк үскәнгә. Юк, син үзең гаепледер, су буена төшкәнгә. Су буйларына төшмәсәң, күрмәгән булыр иде. Sarı çiçekler bilmegen bular idin. Sen miha sarı çiçekler bilmegen bular idin. Yaşidik şul gacap tugel, yolalarını bilmevde. Sarı çeçek sargayta deyip, niye etmegen berevde. Belki yalesin özünde, şayarıp yürgen senidir. Sarı çeçek birimeli, sargaysın digen senidir.
яшьлегем калды артта. Тик һаман искә төшәсең, борылсам туган якка. Сагындыра бергә чаклар, әйләнеп кайтмас еллар. Нигә аерылды икән безнең барасы юллар? Сагындыра бергә чаклар, әйләнеп кайтмас еллар. Нигә аерылды икән безнең барасы юллар? Нигә аерылды икән безнең барасы юллар? Лилия Моллагалиева. Лилия. Лилия. Әлі біздің концертларымыз болашақ Алла берсе, Лилия белән бергә яңа елда шулай ук. Рәхмәт сезгә, шулай безне җылы итеп каршы алганыгыз өчен. Менә бит инде иске ел үтеп китте. Яңа ел башланды. Менә хәзер нәкъ шул турда җырлаячакмын. Бу җырның исеме Хуш иске ел. Шәмсия Җиһангирова шигыре, Зиннур Сафиуллин музыкасы. Син яктыда, кадерледә булган икәнсең. Бәллүр бокалларда шампан шәрабе, җырлыйк әле, бик әле таңга кадәрле. Бәллүр бокалларда шампан шәрабе, җырлыйк әле, бик әле таңга кадәрле. Синдә яндык, синдә сөйдек, туйлар уздырдык. Синнән алдык бәхет, шатлык, акыл, горурлык. Бәллүр бокалларда шампан шәрабе, җырлыйк әле, бик әле таңга кадәрле. Бәллүр бокалларда шампан шәрабе, җырлыйк әле, бик әле таңга кадәрле. Үмітлер тулы, яшәрбез
Бирдик яшәрбез бәхетле булып, бәллүр бокалларда шампан шәрабы, җырлыйк әле, бик әле таңга кадәрле. Бәллүр бокалларда шампан шәрабы, җырлыйк әле, бик әле таңга кадәрле. Яңа елның сәгате сугар, якты булсын, изге булсын барасы юллар. Бәллүр бокалларда шампан шәрабы, җырлыйк әле, бик әле таңга кадәрле. Бәллүр бокалларда шампан шәрабы, җырлыйк әле, бик әле таңга кадәрле. Җырлыйк әле, бик әле таңга кадәрле. Таңга кадәрле. Бик зур рахмат, хөрмәтле дуслар. Барыгызны да тагын бер кат яңа ел белән тәбрик итәм. Бәхетле булыгыз барыгызда. Гаилә бәхете теләйм, балаларыгызның бәхетен күрергә язсын. Сөю утларында яныгыз, кайгы хәсрәтләргә буйсынмагыз. Янәшәгездәге шатлык кына ясын. Яратыгыз. Хәзер мин тагын бер мәхәббәт турында җыр башкарам. Бу җырны инде бик күпләрегез беләләр. Бу җырның исеме Трамвайчы кыз. Трамвайчы кызлар да утырадылар бәлки залда, аларга багышлап та җырлыйбыз. Безнең барыбызның да трамвайда йөргән бар бит инде. Трамвайда кызлар белән танышабыз инде. Студент чакларда бигрәк тә кызлар белән таныша идек, шунда кызларны ничек тә кысып алырга тырыша идек, шунда бигрәк тә трамвай тулырак булса рәхәт булып китәдер шул чакта кызларның җылы тәненнән. Менә күп сөйләшеп тормыйм. Гөлфирә Сәрварова шигыренә Чулпан Зинатуллина музыкасы Трамвайчы кыз. Хәзер бергәләп трамвайда сәяхәт итеп алабыз. Сак булыгыз, ишекләр ябыла. Киләсе тукталыш Галиәскәр Камал театры. Осторожно, двери закрываются. Следующая остановка — театр Галиәскәра Камала. Кояш белән бергә күп трамвайлар чаба калада. Бер трамвайчы япь-яшь кыз бала. Сак булыгыз, вагон кузгала. Танышам әле дип ашыгам яныңа, көтеп торгыз гына, әй кыю кыз бала. Җитештем дигәндә
ишеклер ябыла, мин калам урамда, трамвай кузгала. Танышам әле дип ашыгам яныңа, көтеп торам гына, әй кыю кыз бала. Җитештем дигәндә, ишекләр ябыла, мин калам урамда, трамвай кузгала. Сак булыгыз, ишекләр ябыла. Киләсе тукталыш Габдулла Тукай урамы. Осторожно, двери закрываются. Следующая остановка улица Габдуллы Тукая. С утренним солнцем путь бегут трамваи, тишь городскую будет стук колес. Девушка-водитель нас предупреждает, будьте осторожны, и не будет слез. Девушка милая, ты же судьба моя, на дорогах города узнаю я твой вагон. Погоди, красавица, как ты мне нравишься, побыстрей знакомиться спешу я в твой вагон. Девушка милая, ты же судьба моя, на дорогах города узнаю я твой вагон. Погоди, красавица, как ты мне нравишься, побыстрей знакомиться спешу я в твой вагон. Колхоз базары тукталышы. Остановка колхозный рынок. Тукталышлар Казан урамнары, борынгыда алар ялада. Бер трамвайчы яп-яш кыз бала, һәр вакытта җиңел юлаңа. Танышам әле дип ашыгам яныңа, көтеп торам гына, әй кыю кыз бала. Җитештем дигәндә, ишекләр ябыла, мин калам урамда, трамвай кузгала. Танышам әле дип ашыгам яныңа, көтеп торам гына, әй кыю кыз бала. Җитештем дигәндә, ишекләр ябыла, мин калам урамда, трамвай кузгала. Җитештем дигәндә, ишекләр ябыла, мин калам урамда, трамвай кузгала. Мин калам урамда, трамвай кузгала. Остановка железнодорожный вокзал. Счастливого вам пути. Kızlar. Bayram bilan. Үзенең нәфис тавышы белән халыкның мәхәббәтен бик тиз арада яулап алды бу җырчыбыз. Элегрәк ник күренмәдең, ник ишетелмәдең дип сорау итәгатьсезлек булыр иде. Бигрәк тә хатын-кыздан. Дөрес инсаф. Димәк, аның вакыты менә хәзер җиткән. Менә хәзер генә аңа җырларга насыйп булган. Шатлыгың ашса да җыр,
Кайгы басса да, җыр кем әйтмешли. Без барыбер җырның да, җырчының да төп серләренә төшенә алмаячакбыз. Һәм кирәк тә түгел минемчә. Без фақат җырчының тылсымлы тавышын, аның сихри, моңлы җырын гына тыңларга тиешбез. Шулай да бу җырчыдан син моңарча кайларда йөрдең дип сорасаң, минемчә куркыныч түгел. Чөнки мин аның нәрсә дип җавап биргәнен беләм. Нәрсә дип? Мин җырым белән сезгә таба килдем. Һәм ниһаять килеп тә җиттем диячәк. Әйе, ул килеп җитте. Каршы алыгыз сәхнәдә Бәширә Насирова. Гомер уза, аккан сулар
Hayırlı kеш, hürmetli kazanlılar, isənmisiz. Rüxsat etiniz sizi şın көңілдән яңа ел белән тәбрик итәргә. Гомерләребез шушы җырдагы кебек аккан сулар, искән җилләр кебек үтә мәңгелек белән чагыштырганда бер мизгел генә. Шушы мизгелнең кадерен белик. Хәзер сезнең игътибарыгызга яңа икенче җырыбызны тәкъдим итәбез. Популяр җырлар авторы Рамил Мифтахов Сөембикә Хикмәтуллина сүзләренә язган җыр «Мин моңнарым белән бәхетле». Зур рәхмәт, дуслар. Хәзер сезнең игътибарыгызга Рөстәм Сәрвәров язган җырны тәкъдим итәбез. Төшләремә керем.
жырлап өтәбез. Иделләре күлләре. Әміне хәзір сіздің қаршығызға шығашақ жыршыбыз заман шарақ планырға ойлаган. Афиш сынауыл машинаға таянып түшкен. Машина белән шакка туру заманалары артта калды инде минемчә. Хәзер үзеңне күрсәтү кирәктер. Бу җырчы иншалла үзенең җырлавы белән халыкны сокландырырга өлгерде. Аның үзенең аудиториясы бар. Алайса ул инде киләсе афишларында затлы машиналарга сөялеп төшәр. Алга таба да шулай популярлашып барса, тиздән шәхси самолетының тәгәрмәченә таянып төшәргә дә мөмкин әле ул. Уңышлар телик аңа. Сәхнәдә Илсаф. Ömür yaşlığım kaldı yarak Mangay sırlarımı sanap yaşamimeli yılap Yaşigali ömürlerinin tek bir kilganın bilip Nasip olsunla yaşarlar Yezi yaşka şitkeşliyim Yaşigali ömürlerinin tek bir kilganın bilip Nasip olsunla yaşarlar Yezi yaşka şitkeşliyim Jayı çıksa bir palam tem tabam jırlarımdan Bir diklep jiyamuşan gönlerim kırlarından Yeşigali ömürlerinin bir bir kilganı
Nasip olsunla yaşarga Esi yaşka jitkeş biyip Yaşigade ömrümün Tik bir kilgenin bilip Nasip olsunla yaşarga Esi yaşka jitkeş biyip Kaldı müddetmer yaşlığım kaldı yarak Mangay sırlarımı sanap yaşamimeli yalap Yaşigale ömrümün tik bir kilgenin benim Nasip olsunla yaşarga Esi yaşka jitkeş biyip Yaşigale ömrümün tik bir kilgenin benim Nasip olsunla yaşarga Esi yaşka jitkeş biyip Yaşigale ömrümün tik bir kilgenin benim Nasip olsunla yaşarga Esi yaşka jitkeş biyip Yaşigale ömrümün tik bir kilgenin benim Nasip olsunla yaşarga Esi yaşka jitkeş biyip Nasip olsunla yaşarga Esi yaşka jitkeş biyip Bazılar ışı bitti Barsızalar sanadı Bayda kaldı bergesi deyip Yüzlerinden sıradım Bir pasman su tavuş birdi Gitken idi kaldı Benim dostuma işe adı kaldılar Baytalar indi, baytalar indi Baytalar indi bazıları Yarak yıllarda yalnız kalsa da Baytalar indi bazıları Baytalar indi, baytalar indi, baytalar indi bazılarım Yarak yıllarda yalnız kalsa da Baytalar indi bazılarım Yüzlerim gülmez buldu Yaş kildim yüzlerime Mağdurluk suandama Hırpazlar ışı bitti Un verdik varsa İnedimine yerlerimde Şul pazlarının kaygısı Baytalar indi, baytalar indi Baytalar indi pazları
Зифа Нагаева көйі һәм сүзләре «Синең туган көндә».
біліп қалыңыз, туйғанша жырлашығыз. Бақытлы қуатлыққа елтін бүгінге жол башығыз. Бірләтті бейді туйлағыз, туйның тимін құймағыз. Күй башығызны жуймағыз, яратышып туймағыз. Бірләтті бейді туйлағыз, туйның тимін құймағыз. Күй башығызны жуймағыз, яратышып туймағыз. Yaşaklarının zvanında sizmi kalırsız eli. Uyuğuzunu sağınıpla iske alırsız eli. Uyganşı büyük balınız, uyganşı jırlaşınız. Baqıtlı qartlıqqa yetsin bugünge yol başınız. Uyganşı büyük balınız, uyganşı jırlaşınız. Baqıtlı qartlıqqa yetsin bugünge yol başınız. Baqıtlı qartlıqqa yetsin bugünge yol başınız. Elfi yapar. Sizning de көңілләрігізге кірген, үзімнің де бик те яратып башкара торган жырларымның бірсі. Құдай миңа сені яраткан. Yanımda boşluk buldum neden ceyhanva bu havanı sinde suluysın bit yaşaysın bit canım sinanda nasıl düşer sine şiver ise güreleşen sine bana
Yüreşin sinem dağadan Lepeday Yüzesine mina Ellemini Sima yaratman Nasıl arışın sine ciller ise Yüreşin sinem dağadan Lepeday Yüzesine mina ellemini sina yaratman Elle kıday yüzesine mina ellemini sina yaratman ellemini sina yaratman İnsaf. Рәхмәт, рәхмәт, хөрмәтле тамашачылар. Илсаф! Татар халқын, татар жырын бейік композиторыбыз Салих Сайдашевтан башқа көз алдына кетіруі де мөмкин түгел. Салих Сайдашев, Шәріқ биюі. Солист Миләүшә Фаттахова.
Концертыбызда катнаштылар Расим Низамов, Ильсаф, Резида Шарафиева, Зөфәр Хайретдинов, Бәшира Насырова, Асаф Вәлиев, Шарым шоу театры, Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбленең бию группасы. Барчабызга да җыр юлдаш булсын. Яшәсен җырларыбыз. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең килүегез өчен, безне алкышлавыгыз өчен сезгә зур рәхмәт. Киләсе очрашуларга кадәр хушыгыз. Сау булыгыз.